Иң катлаулы чорда да кешелегеңне югалтмау адәм баласы өчен иң асыл сыйфатларның берсе. Төрлечә мохтаҗлык кичерүчеләргә Рамазан аенда ярдәм кулы сузу безне тагын да ихласрак, мехрибанлырак итә. Киләсе сюжетыбыз шундый кайгыртуга бик тә мохтаҗ сабый турында. Нәниләр сугышны һәм ачлыкны күрергә тиеш түгел дибез. Тик аларның кайберләре тыныч чорда да авыр хәлгә эләгә. Мәсәлән, Амелия Шәһиева. Кичкенәдән үк үзе утыра да башын да күтәрә алмый. Аңа ДЦП диагнозы куелган иде. Хәзер аңа операция ясарга кирәк. Ирек һәм Диана Шәһиевлар бар көчләрен куеп 2 миллион 400 мең акча җыя алганнар. Тик бу гына җитми. Тагын 2 миллион тупларга кирәк. Авырлык сизәбез. Булышасы килә инде балабызга. Безнең операция 18 майга язылган. Тизрәк, акчаны җыеп бетереп, тизрәк булышасы килә. Операция 5 сәгать длится итә. Аннары ала берсә 3нче көнгә уже ан белән анда заниматься итә башлыйлар. Границаны пересекайтергә проблем юк. Безнең документлар соответствующий, бөтен нәрсә бар. У нашей дочери очень редкое генетическое заболевание, дефицит D-бифункционального белка. Кызыбызда сирәк генетик авыру. Амелия Россиядә әлеге диагноз белән авыручы бердән бер бала. Гадәттә андыйлар иң күбе 2 ел яши дип әйтә табиблар. Әмма безнең кызыбызга инде 6 яшь. Ул борыла 4 аяклы трәк белән басып тора белә иде. Тик пандемия шартларында баланы тернәкләндерүгә йөртә алмадык. Хәле көннән-көн начарланды. Хәзер аңа ашыгыч ярдәм кирәк. Әгәр операция ясатмасак, балабызның гомере өзелергә мөмкин. Ни кызганыч, күп кенә хәйрия җәмгыятьләре балага тарган бу гаиләгә ярдәм итүдән баш тарта. Нәни балага без генә булыша алабыз. Экранда күрсәтелгән реквизитларга сабыйга операция өчен дип хәл кадәри акча җибәреп була. Искәндәр Гыймалдинов, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яулыклары.